Кардашым фронтовик шагыйрь Әминов Ахтам. Үч Галия. Кара бөдрә чәчең кыңгыр салып, мәктәбеңнән кайткан чагында сөйләдең син миңа укуыңда булган уңышларың хакында. Зур шатлык бу миңа, зачетымны отличнога бирдем бүген дә. Тиздән мин очармын илебезнең зәңгәр күгендә. Данлы эшкә булган ашкынуың чыккан иде алсу йөзеңә. Йөрәгеңнән чыккан шатлык нуры балкый иде матур күзеңдә. Бүген, Галия, синнән хәбәр алдым. Син язасың миңа хатыңда укуыңны яхшы тәмамлавың һәм очучы булуң хакында. Әйе, Галия, безнең илебез генә данлы эшкә дәрт һәм көч бирә. Бездә генә белем алу, бездә генә хөрмәт кешегә. Очучы кыз, эшең белән котлыйм, син очасың илебез күгендә. Уч, Галия, җитез лачыннардай, уч, Галия, канат үзеңдә.